Selam dostlar, men Biyiktau rayonu Кешерәс авылында. Нишләп йөрисең дип сорасагыз, җавап бирәм. Мин сезгә, дуслар, матур капкалар күрсәтергә булдым. Татар капкалары, түбәле капкалар. Бу капкалар турында инде урыс капкалары да диләр. Кайберләре әйтә инде түбәле капкалар дип. Менә татарга гына хас булган капкалар. Күрегез һәм үрнәк алыгыз, бәлки әле үзегезнең дә теләгегез булыр. Шундый матур капкалар белән йортыгызны бизәргә. Бу йортта Фәрит абый гомер итә. Ләкин без килгәндә Фәрит абый кайдыр чыгып киткән иде. Капкасы ачык булса да, ебикле. Менә безнең татарда бер вакытта да капка бикләнмәгән. Күрегез, нинди матур капка. Матур иттереп чәчәкме, кар сүрәтеме төшерелгән. Фәрит абый кызганычка каршы идә юк. Ярап кереп тормыйм, ләкин капканы гына күрсәтим әле менә. Йорт ягыннан да нык такталар белән эшләнгән. Истә шундый киң түбә һәм бу түбә дуслар капканы яңгырдан саклый. Карагыз. Менә монда кимдер инде моның оста инде бу капканы ясаган оста кул белән ничек матур иттереп шилтәрләп ясаган. Күрегез. Нинди матур кыйма. Менә матур капка хуҗасы Фәрит абый үзе дә тракторына утырып кайтып җитте. Исәнмесез, Фәрит абый? Исәнмесез. Фәрит абый, менә сез булмаганда гына капкагызны төшердек. Өегезгә керелмәдек, капка бикле иде. Ә капкагыз ачык. Һәр вакыт капкагызны ачып йөрисезме? Төнлә бикләнмәй. Капкагыз турында сөйләгез әле. Әтигез ясаган идеме? Әллә Юк, әтидән соң ясадык үзебез. үзегез? Кем ясады ул капканы? Менә бу хәзрәт булды инде хәзер. Салим абый дигән кеше белән. Ничәнче елларда ясалган капка? Ничәнче ел булды инде. Ничә 30 ел элек 30 ел ясалган. түгел. 20? 20 түгел. 10? 10 булган булыр. Ничек сезгә матур капка белән яшәү? Сырыйлармы? Менә киләләрме? Капка турында сорашалармы? Кытып китәме бу дип. Шулаймы? Сез үзегез генә яшисезме бу йортта? Малай бар. Кайтып бир Казанда эшли. Сөз бүлеп китте белән. Шулаймы ни? Ә үзегез тракторда эшлисезме? Эшләмибез бу үземнең трактор. Үзегезнең трактор? Сез бизнесмен? Ие, Эшмәкәр? Бо. Әйбәт кенә яшисез, шулай бит? Авылыгыз турында сөйләгез әле, Фәрит абый. Ничә кеше яши сезнең авылда? Ай белмим инде. Мен монда хәзер менә бу җырт буш. Шуннан астан ишәкләрендә сыер асраган кеше юк. Яшен сарык капчы битте. Ә сез үзегез сыер тотасызмы? Юк, сыерда юк. Тавыклардан башка бер юк. Ярар, рәхмәт Фәрит абый, әйбәт кенә яшәгез. Сезгә ничә яшь? 61. Әле яшь әле. Исән булыгыз. Капкагызны матур иттереп буяп куегыз әле. Киләсе юлы килгәндә тагын фотога төшербез. Алла бирсен. Фәрит абый белән фотога төшербез истәлеккә. Менә тагын бер матур капка, яшел буяуга буялган. Шулай ук Фәрит абыйның капкасын ашаган, буяулары гына икенче. Сәлам дустым, исемең ничек? Данис. Син әби белән бабайга кайттыңмы кунакка? Бу йортта яшисеңме? Дәваниларга кайттым. Шулаймы? Ә үзең кайда яшисең? Казанда. Казанда. Менә шушы йортта яшәүче хуҗалар белән танышам. Исәнмесез, апа? Исәнмесез? Ринат абый белән таныштык. Сез кем буласыз? Мен Тәслимә булам. Тәслимә, менә сезнең матур капкагызны күреп тукталдык та сезнең белән сөйләшмәкче булдык. Бигрәк матур капкаларыгыз. Авылда гомумән сезнең матур капка, бер авылда да мондай капка күргән юк иде әле. Әйтәләр, бу капкаларны Рафаил исемле балта остасы ясаган дип. Рафаил. Рафаил ясаган, Мәндәрнеке. Әй Рафаил малайынды. Балташ арча якларында матур иттереп шулай калайдан ясыйлар инде. Кашагалар, элгеләр. 79 елның 8 сентябрендә менә язылыштык. 45 ел була Алла бирсә. Ничә бала тәрбияләп үстердегез? 2 малай, 1 кыз. Ә ничә онык? Аныклар 5.
Hadi anakның kızı var indi. Bu tip yurtda siz özünüz ne yaşaysızmı? Әлі балаларыңыз да қалды ма Yok, олда? balalar yok, özümüz kaynata kaynana bilatırdık indi. Hadi indi özümüz gene, bağlar şehirde bitinisi. Менә мөмкин булса үзегезнең йортыгызны да күрсәтәләсез бе? Köşetemiz. Әйтегез. Ринат абый, менә күрәм капка тактадан, илгеләр калайдан. Bunlar yani bir 2 yıldan bunu zatmaya saldılar. Хәзер модага кирип китте калайда. Kasım diyeyim bunlar. Бәлки әле менә кул осталары булса, балта осталары агачтан эшләп ясап сатсалар, сездә алып урнаштырырыгыз, шулай бит. Bu baranı bizim bir tamancaklarına koyarlar şimdi ağaçtan. Үзегез эшләмисезме? Кулыгыз белән андай Yok эшләрне. senin gibi. Кешерәс авылы мәчетен күрәсез. Дуслар, тагын бик матур капка күрдем. Мәчет каршында гына менә нинди капка. Бу капка башкалардан аерыла. Биегрәк тә һәм түбәсе дә икенче төрле итеп эшләнгән. Сары төскә буялган һәм кар сүрәтләре төшерелгән. Кар бөртеге дип алыйк. Бәлки чәчәктер дә. Хуҗалар итә микән? Ачылды. Ой, нинди матур. Кино төшерелгән. Geç olamayın. Tek bir uzun hazır cemaatimin de. Buna uzun elek oğulda tardım. Yine oğulda uçtum. Kalkılda işledim. Ondan sonra Azurne'ye vardım. Azurne'de 30 yılga yakın tırdım. Ondan tağımında kaçtım bana bu cırtlarını şahım. Капканы үзегез ясадыгызмы? Yasadan Үз кулларыгыз белән. tutalmayı bit, baltastası bit. Шулаймы ни? Buna uzun elek oğulda tardım. Yine oğulda uçtum. Kalkılda işledim. Ondan sonra Azurne'ye vardım. Azurne'de 30 yılga yakın tırdım. Ondan tağımında kaçtım bana bu cırtlarını şahım. Хезмәт кешене яшәтә. Авырмы капканы эшләү? İşte ağır. Менә бу капканы эшләр өчен ничә вакыт кирәк? Ничә көн, ничә ай? Demeyeyim de ben bir kızı halığın diyeyim. Tutanam da hazır işletler rutadırıyım. Hazır geç oldum benim hazır. Elde işleyim eli. Uzluğundan girenesin, çıkmadır çıkar şuna yapsıysan. Күрсәтегез әле станокларыгызны. Кайда эшлисез бу капкаларны? Ничек матур иттереп йортларны да эшләгән бит ул. Burada masterstöyüm. Subhanallah, maşallah. Burada masterstöyüm. Bana eli yatsadım bana bunu sen. Bana bunu eli. Eli yine yatsadım. Herhalde terezeye kurulama çaburarsın. Kurulama. Әйе. Bana şunlar bunu sen. Bana bunu çatal gazeteler bana. Bana. Sizge zakaz bирәләрме? Zakaz bирәләр. Ana bizekler. Kapkağa koygan bizekler. Ana. Менә Шамил абыйның станоклары, Bunu инструментлары. da uzun yasadım. Күрегез әле Шамил абыйның инструментлары, этергеләре һәм менә монда нәрсә генә юк һәм бөтенесе матур итеп тәртип белән тезелеп куелган. Менә бу куллар алтын куллар. Шамил абый бу авылның йылдызы, аңа нинди генә сораулар белән килмиләр. Кемгә нәрсә кирәк? Тәрәздә ясый, ишектә ясый, бар нәрсәндә ясый. Күрегез әле менә монсы илгеләр. Барысы да кулдан ясалган. Менә мондый кешеләр белән без горурланырга тиеш. Benim Gumur iken hatırım ne 47 yıl tırdım anamını. Ondan sonra yanadan enikaş
Bratskiyda ya. Bundan ilenip gitken ya. Kurşu kızına ya. Eneka şuldu da ağını bağlar etlerinde Mazjapta kayıt eti yağmış deyip. O kayıttı. Onun bile 9 yılda bir ay tırdı. 9 yılda bir ay. O da öldü. Yine hazır benim 2 malay var. 2 kız var. Hem 5 malayı birisi öldü. Yine hazır şunun kız bala yine hazır kayıta malayla birisi kayıtıp yürüyor. Kız bala kayıta da beni aşarga hazırlamayayım. Bu aşarga pişire hazırlayayım. Özü maşine da yürüyeyim. Bunun arkasından yaşayayım hele. 95 yaş. Mine 95 yaş Şamil abiga. Işansagız ışanıgız. Ol hamın da halkka hizmet ete. Pusla buraganlar yine satıp aldım. Ben şunu işleyeyim. Allah birsa. İskisini süten de. Subhanallah maşallah. Buna bunda da verengi. Bunda ikincisi. Mine Şamil abinin pomidorları. Matruşka isteli. İste. Şamil abi metruşka isnerge birdi. Ay isi temli. Pomidorları subhanallah nişik matur itip üsüp tıra. Eri pomidorlar. Bütün nerse çista mında. Şamil abinin slivaları da ilgerip gelene maturgana. Şamil abiga Ağaçların sistem anaları öyle. Biz hadim. Yeşil ise. Ne tuşlayı vaktinde karasan çilek gilek. Bağlar cival gider. Şamil abi yazını bir yaratıp ketip ala. Allah bir sağ. Tekin de kutsatmadı var mı size? Sıyıp söylüyorlar. Hayta. Hayta. Eğer kutsatmıyorsun. Onda kaplattır abi ayağında. Ondan sonra lapasa. Nere? Sıyıp var. Yatak mıdır? Mana? Gördün mü? Şamil abi mine iski sıyırçık uyaları urna yangalarında yasap koygan. El yanarak kına yasagansız ahıra. Bu yav isleri kilip tıra. Bir de öğren iyisinden çıkarıp böyle tekin de koyarsın. Evet. Ne? Alarında anlatmayayım o kuşlarda. Sağlık kaçalar bir tane. Evet. Eskisi bilmem. Şamil abiga böyle gidip kitabımını kaldırdım. İsen sağ yaşayınız Şamil abi. Kişilerini şatlandırıp kullarınız sızlavsız bulsun. Bir küp yıllar şulay şatlanıp yaşayınız. Şamil abiga uzun ömür, selametlik tilep sağ bullaşabız. Sağ bulunuz Şamil abi. Şulay bizni şatlandırıp uzak yıllar yaşayınız. Yüzünüzde. Münevit. Bizning ovullarda nindi ıstakullı kişiler yaşay. Bari bunun için şaharga körerge gine gerek. Subhanallah maşallah deyip biz Qozon yoluna gittik. Qo'zg'aldik.